Эфирда Саба дулкыннары телевидениесі. Хәерле кеш, хөрмәтле телевизор караучылар. Һәр вакыттагыча атнаның җомга кичендә зәңгәр экраннар аша сезне каршы алабыз. Бүген хәере белән дип яңа айга аяк бастык. Тормышларыбыз тыныч, имин булсын. Хәерле хәбәрләр генә ишетеп яшик. Ә хәзер узган көннәрдә районыбызда булган яңалыклар белән бергәләп танышырбыз. Атна информацион программасының бүгенге чыгарылышында урын алачак кайбер хәбәрләр турында кыскача. Яшь комбайнчылар осталыкта көч сынашты. Җитәкчеләр махсус хәрби операция зонасында булып хәрбиләребез белән күрешеп кайтты. Ничә төрле милләт яшәсәк тә без бердәм. 4 ноябрь халыклар бердәмлеге көне. Ә хәзер әлеге һәм башка яңалыклар турында тулырак сөйләрбез. Узган атнада Саба аграр көллияте базасында хезмәт кешесен данлыйбыз дигән исем астында яшь комбайнчыларның 16-нчы республика бәйгесе булып үтте. Төрле районнардан килгән иң белемле яшь комбайн йөртүчеләр теоретик һәм гамәли яктан үзләренең осталыкларын күрсәттеләр. Бәйге һәм җиңүчеләр турында безнең хәбәр. Хезмәт кешесен данлыйбыз дип аталган һөнәри конкурс быел 16-нчы тапкыр Саба районында булып узды. Әлеге бәйге Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы, Казан аграр университеты, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе белән берлектә үткәрелә. Быел ул Саба аграр көллияте базасында 2 көн дәвам итте. Беренче көнне тантаналы ачылыш булды. Анда яшь комбайнчылар бер-берсе белән таныштылар. Җитәкчеләрнең аларга булган олы хөрмәт сүзләрен ишеттеләр. Безнең менә бүген Саба районында уза яшьләр арасындагы профессионал эш буенча, инде менә механизаторларыбыз арасында бу бик кирәкле ярышларыбыз. Бу комбайнерлар арасында гына түгел, бүген көндә җир эшкәртүчеләр һәм инде терлекчелектә, игенчелектәге ләр арасында да булса әйбәт булыр иде. Именно яшьләрне авылга ынтылыр өчен алар арасында күбрәк шундый ярышлар уздыру һәм инде безнең район гына түгел, республика буенча авыл хуҗалыгындагы нинди үсешләребез һәм инде нинди уңайлыкларыбыз тормыш итәргә күрсәтелгән, күрергә мөмкин булачак һәм инде аларга да дөрестән дә бүген көндә республикабызның төрле программалары нигезендә авыл тормышы көннән-көн яхшыра. Но инде мен уйлыйм киләчәктә инде хезмәт хаклары да үзгәрер дип уйлыйбыз һәм инде яшьләребез шушы уңай булган җирлекләребездә матур итеп тормыш итеп тырышып эшләрләр һәм инде үзләренең даннарын күтәрерләр. Аларга уңышлар. Аннары теоретик белемнәрне ачыклау буенча имтиханнар тоттылар. Техника серләрен белүләрен күрсәттеләр. Шул ук көнне Сабага килүче яшь комбайнчыларга район буйлап экскурсия тәкъдим ителде. Икенче көнне хезмәт кешесен данлыйбыз дип аталган конкурста катнашучыларны хөрмәтләү Саба аграр көллияте клубында бәйрәм төсен алды. Бирегә республиканың авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җаббаров, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов, Казан аграр университеты проректоры Наил Хамидуллин һәм башкалар килгән иде. Сәхнәгә яшь комбайнчылар күтәрелде. Һәммәсенә зур бүләкләр тапшырылды. Алар өчен республика сәнгать осталары иң матур җырларын башкардылар. Ә ярышлар җиңүчеләрсез бер кайчанда булмый һәм алар җиңүчеләре белән кадерле. Быел яшь комбайнчылар бәйгесендә төп җиңүче булып Саба районының Нырты хуҗалыгыннан Ильяс Миннугулов калды. Булай ук беренче урынга чыгарым дип бик уйламаган идем дагы. Беренче чиккә керергә дип тырыштык. Үзебезнең помощник Илнат белән. Шо, менә рәхмәт. Беренче урында лайыклы булдык. Шулай зурлап котладылар, бүләкләделәр. Теориясе авыррак булды инде. Практикасы теге яләнгән комбайнны көндәген иртә белән теге бүтән җирен карап чыгасы бит инде. Ватылмаган җирләрен карарга кирәк инде. Шуңа күрә асы җайлырак булды инде. Ничә ел эшлисеңез Нырты хуҗалыгында? Нырты хуҗалыгында 16 яшьтән комбайнга утырган идем. Шуннан бирле комбайнда эшлим. Башта иске Нивада эшләдем, аннары Донда эшләдем. Класс комбайнда эшлим хәзерге вакытта. Әле менә мондый конкурсларда катнашканың бар идеме? Бар иде. Тәтештә 2018 елда катнашкан идем. Анда тоже призлы урыннарга лаек булган идем. Мин быел класс комбайны белән 18 мең ашлык суттырып алдым. Ильяс Миннугуловның ярдәмчесе Илнат Гайсин. Алар
урып җыюда бергә эшләделәр. Быелгы бәйгедә шулай ук Соба җәмгыяте комбайнчысы Илназ Сабиров та сынатмады. Аңа да республика җитәкчелеге тарафыннан зур бүләкләр тапшырылды. Быел республикада 3,8 миллион тонна ашлык җыеп алынды. Бу зур уңышка шушы залда утыручы яшь комбайнчыларның да фидакар хезмәте кергән. Ә без хезмәт кешесен данлый һәм олылый белә торган халык. Махсус хәрби операция башланганнан бирле ул зонадагы хәрби хәрәкәтләрдә катнашучыларга гуманитар ярдәм йөкләрен даими рәвештә алып барып, сугышчыларга ярдәм итеп тору дәвам итә. Шулай ук аларның хәлләрен белү изге бурычыбыз. Күптән түгел Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хәҗипов, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фәтхуллин, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәниз Закировлар барып, егетләребезне күреп, алар белән аралашып кайттылар. Җитәкчеләр Дулкын радиосында чыгыш ясап, анда күргәннәре турында халыкка да сөйләде. Бердәмлектә көч ди халкыбыз. Бу мәкалнең асылы чын мәгънәсендә бүгенге көнгә бик тә туры килә. Батырларыбыз яуда илебез шикләрен сакласа, тылда халык бердәм күтәрелеп хәрбиләребезгә ярдәм итә. Илебез республика район җитәкчелеге беренче чиратта үз кулларына алып бу эшне күз уңында тота. Ә инде хәрбиләребез белән кайнар ноктада күзгә күз очрашу намус эше. Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хәҗипов, Саба һәм Теләче районнары башлыклары Рәис Миннеханов һәм Айрат Фәтхуллин, хәрби комиссар Фәниз Закировлар хәрби операция зонасында сугыш егетләргә чираттагы гуманитар йөкне илтеп, аларның хәлләрен белеп кайтты. Соңгы барган гумконвой бу очракта без 20 тоннан артык әйберләр бардык. 2 район халкы тарафыннан җыйналган һәм безнең шәхси эшмәкәрләр ярдәм иткән әйберләрне. Соңгы вакытта барган бу ярдәмнәрдә үзгәрешләр күпмедер хәзер алар бар. Без күбрәк ноктага, конкрет кешегә, конкрет сугышчыга эшләргә тырышабыз. Алар сораган әйберләрне алып барырга мөмкинлекләр тудырабыз, әйтергә кирәк. Бу күп очракта безнең кулдан килә. Алар тиз йөрешле машиналар бүгенге көндә сорыйлар, саклану чаралары, шулай ук окоп тормышына кирәкле әйберләрне елның табигатьнең вакытына карап, җәйгә бер төрле, күзгә бер төрле, кышка бер төрле, язга бер төрле шулар исәп тотарга тырышабыз. Һәм инде әйткәнемчә, адресты һәр кешенең үзенә барып җитәргә шушындый бурыч. Соңгы барганда без 10 точкага якын җирдә туктадык. Һәр сугышчыны күрдек. Әлбәттә беренче линиядә булмаса дагын, анда бик якын килеп булмыйннан сынамас, бөтен кеше дә моны белә. Һәм инде менә Рәис Нургалиев та, Ират Гыйлванович та, шулай ук Фәнис Фәритович тагын һәр кешегә якын килергә тырыштылар. Бөтен әйберне дә бит телефоннан да әйтеп бетереп булмый. Бу очракта инде менә шәхси әйтергә кирәк очрашу, күңелдә булган әйберләрне җиткерү, монда үзләренең семьяларына нәрсә әйтергә телиләр алар, һәм инде аларның күңелләрендә нәрсәләр бар. Һәрбер сугышчының күңелендә әйбер бар. Баласын укырга кертергә кирәк. Я булмаса төзелеш булмасын анда кредитлар мәсьәләсе дип әйтим инде. Көндәлек тормыш шушындый. Шулар буенча сөйләшендә һәм бик отышлы булды дип әйтәсем килә. Шулай ук аерым менә рәхмәтле безнең аш әзерли торган апаларга. Алар әйтәләр инде, менә шушы ашларны ашагач, өйгә кайткан шикелле булдык дип. Мин үзем эшләгән вакытта да буларга аерым игътибар итәдер идем. 6 төрле аш әзерлиләр. Алар инде кибеттәге безнең суга салып эшләнә торган әйберләр ашаган вакытта күп тормышында. Булар аерым алып торалар. Аннан соң шәхси гигиена онтырга ярамый. Анда сулар әйберләр юк. Менә улар буенча дагы аерым эшләдек. Менә шушыны оештырган апаларга, сухойдуш дип әйтәләр инде, шушы апаларга дип әйтим. Бәлки миңа апалар да түгелдер әйберләре. Ну, алар хөрмәтле истәре белән әйтәм, аларны алып барып тапшырдык. Һәм яңадан кабатлап әйтәм, адресны тапшырдык. Менә бик отышлы булды. Алга таба да шушы юнәлештә эшләргә кирәк. Һәм инде менә соңгы вакытта барганда әйткән әйберләрне без инде һәрберсен язып барырга тырыштык. Һәм 2 район җитәкчесе дә, Рәис Нургалиев та, Ират Гыйлванович та бүгенге көндә эзлекле алып бардылар. 2 район халкына да, эшмәкәрләргә дә кабат бик зур рәхмәт әйтәм. Кайткан хәрбиләр белән һәрберсе белән очрашу оештырырга тырышабыз. 100% әлбәттә килеп чыкмады, төрле сәбәпләре бар. Кемдер анда шушы кыска вакытта 10 көн эчендә ялга барып кайталар семьясы белән, башка мәшәкатьләр килеп чыга. Күбрәк үй тирәсендәге мәшәкатьләр килеп чыга инде монда. Утын кирәк, без аны 100% хәритеп барырга тырыштык. Печән кирәк, ансында хәритеп бардык. Фураж кирәк әйтерәк өйдәгеләргә. Я булмаса кайдыр алып барып кайтырга кирәк. Менә шушындай уку мәсьәләләр менә әйтәм инде кабатлап булса шундый әйберләр килде. Һәм инде соңгы вакытта менә җир мәсьәләләре буенча да сораулар туган иде. Әкренгә бу әйберләрдән районда 2 генә кеше сорады дип әйтергә кирәк. Без инде үз вакытында буларны да хәл иттек. Гомумән алганда
Һәрберсе дәгән хәл ителмәслек әйберләр түгел, алар белән аерым очрашып, бер стакан чәй артында сөйләшү, үзенә күрә бер аралашу, егетләргә күпмедер өстәмә көч тә бирә, безгә инде мәгълүмат бирә, алар белән аралашу. Теләк шул, исән-сау җиңеп менә кайта күрсеннәр. Хәрбиләребезнең сугышчан рухы көчле, егетләребез азат иткән шәһәрләрдә бүгенге көндә тулы куәтенә барган тыныч тормыш алдагы көнгә ышанычны тагы да арттыра, ди Теләче муниципаль районы башлыгы Айрат Фәтхуллин. Алар яхшы әзерлек белә шушындый боевой духта. Инде халкыбызга менә бик зур рәхмәт. Бүген инде егетләребезгә җылы ашлар, безнең махсус шушы сеткалар үрләп бит инде окопный свечалар ясала, мәктәпләрдә балалар, укытучылар белән, волонтерларыбыз белән, шуңа күрә бик зур эшләр эшләнелә. Без инде менә КАМАЗ прицеп белән груз алып бардык бит инде 20, аннары бер газель машинасы барды, Нива машинасы алып бардык, яңадан мотоцикл бит инде 2 районга бергә берләшеп. Алар бүгенге көндә егетләребезгә бу әйберләр барса да кирәк. Егетләребезнең шын солдат тормышын күрдек. Бүгенге көндә менә аларның инде шушы землянкаларда дип әйтик инде, алар белән бергә йоклап, солдат ашлары ашап, аларның инде коралларын, техникаларын карап, утырып йөреп тә карадык, әлбәттә. Бүгенге көндә бөтен әйберләр дә, бөтен мөмкинлекләр дә зур, әлбәттә. Инде ул ярдәмнәр алар барсы да аларга кирәк. Шуңа күрә киләчәктә дә бу әйберләрне безгә эшләргә кирәк. Җегетләребез алар барсы дагы нык әзерлек белән менә алга баралар дип әйтәсем килә инде. Безнең территорияларда аннан соң зур эшләр бара. Юлларны бик яхшы ясыйлар бүгенге көндә. Парклар, инде теге җимерелгән әйтик йортларны анда торгызалар, ремонт эшләре бара. Шуңа күрә халык үз тормышы белән бүген матур итеп анда эшләй, яшәй. Шулай ук менә кырларда техникалар чәчәләр, эшкәртәләр бүгенге көндә бөтен тулы канлы тормыш белән бүген шундый эш бара менә чын мәгънәсендә. Шуңа күрә безнең илебез көчле, халкыбыз тырыш. Шуңа күрә киләчәктә Алла бирсә җиңү бездә булып, безнең кулларда булып, инде егетләребез Алла бирсә исән-сау кайтуларын теләп каласы килә. Саба һәм Теләче районнарыннан бүгенге көндә 200-дән артык ир-егетебез мобилизацияләнеп 300-гә якын кеше контракт нигезендә Украинада баручы хәрби операциядә катнаша. Хәрбиләр белән элемтәне һәрвакыт тотарга тырышабыз дип уртаклашты үз чыгышында хәрби комиссар Фәнис Закиров. Без гуманитарийдан барганда без әле эшкәрәк керәлек дигәндә егетләрнең позициясына хәтлегәндә. Менә бүген инде кайсы бер частьләрдә уже безне бик шәкертмиләр. Шуңа күрә без егетләр белән алдан сөйләшеп, Алар әзрәк бик карт-карак чагаларда инде. Без аларга гуманитарны һәрберсенең үзенең кулына тапшырырга тырышабыз инде. Булдыра алганча инде. Менә бу соңгы вакытта барганда инде без Волновахка барып җиткәч, анда безнең офицерлар бар иде. Алар белән чаккан вакытта безнең арттан 1-2 машина килеп тады. Карасак, Татарстан номерлары. Битем калган дигәч күп маракетлар чыктылар. Аларның инде бер партиясе кайтып киткән булган. Икенче партиясе без бара Херсон ягына, булар Херсон ягына кайтып Донецкка баралар инде. Бергә шунда очраштык та инде. Каршыга чыгып, алар үзләре юлдан, без җыяка юл тоттык инде. Мин шалтыратам егетләргә, обстановка сыры, митәм инде бу егеттәге кавы дип кемдер әзрәк, допустим, может на выполнение бу задачи быть. Кемдер тылга чыга инде. Чыгалар, шул ярдәм кирәк булса, миңа чыгалар, аларга бушкасы буялар бәсәгә чыгам инде. Бүген секендә по мере возможности кем белән связь бар, һәрберсе белән сөйләшеп, даими рәвештә сөйләшеп торабыз, хәлләрен белешеп торабыз инде. Махсус хәрби операция беркемне дә битараф калдырмый. Зур җитәкчеләрдән алып кечкенә балаларга кадәр аны үз күңеле аша уздыра, ярдәм итә. Шөкер, халкыбыз бердәм. Бүген һәркемнең күңелендә бары тик бер генә теләк: дөньяда тизрәк тынычлык урнашсын. Бүген суд приставлары хезмәте көне. Бу һөнәр ияләре дәүләт законнары урнаштырган тәртипне тәэмин итә. Шулай ук барлык суд актларын һәм махсус вәкаләтле органнар актларын башкару бурычларын үтәй. Быелгы бәйрәмне алар нинди нәтиҗәләр белән каршы ала? Саба һәм Теләче районнары буенча суд приставлары хезмәте җитәкчесе, эчке эшләр өлкән лейтенанты Айгөл Бикмуллина сөйли. Безнең бүлек 18 кешедән тора. Безнең бүлек Теләче һәм Саба районнарына хезмәт итә. Коллектив тату, үз эшләрен яратып эшлиләр. Суд приставы беренче чиратта намыслы, объектив карашлы, тиз хәрәкәтчән һәм шулай ук әзмә психолог табылырга тиеш бит әле. Безнең коллективта һәр хезмәткәр вазифасына намус белән карый. Коллектив
Хезмәт күрсәткечләренә килгәндә, уңай нәтиҗә безнең барлык юнәлешләрдә дә бар. Агымдагы ел бит инде безнең президентыбыз тарафыннан гаилә елы дип игълан ителгән иде. Шуңа күрә безнең күбесенчә игътибар алиментлар эзләп алуга бирелде. Бу өлкәдә безнең шушы агымдагы елның 10 аенда гына 18 ата-ана алимент түләмәүче бурычлы ата-ана административ җаваплылыкка тартылды. Һәм шулай ук явыз ният белән инде алиментын түләмәүче 4 ата-анага карата җинаять эше ачылды. Гомумән безнең хезмәтебез төрле суд карарларын үтәтү, административ штрафлар эзләп алу, торак коммуналь хуҗалыгына булган бурычларны түләттерү, налог түләмәүчеләрне физик затлардан бурычларын эзләп алу, төрле физик затларның булган бурычларын эзләтү, шулай ук алимент түләмәүче кешеләрне алиментларын түләттерү. Гомумән алганда инде без барлык суд карарларында үзебез аша үткәрәбез дип әйтергә мөмкин. Башкару производствосына кузгатылуга безнең бурычлы затка карата суд приставлары тарафыннан күп чаралар кулланыла. Алар банкларда төрле счетларына арест салу, бурычлы кешенең хезмәт хакын тотып калу, шулай ук шәхси мөлкәтенә арест салу, мөлкәтне теркәтүне тыю, махсус хокуктан файдалануын шикләү, шулай ук Россия Федерациясының Россия Федерациясыннан читкә чыгуны тыю, административ һәм җинаять җаваплылыгына тарту, шундый күп чаралар кулланыла. Үткән елгы нәтиҗәләр белән кайсыр яктан канәгать, кайсыр яктан бик канәгать түгел әле. Эшләп бетерәсе җирләр күп. Эшлибез, Алла бирсә. Шушы бәйрәм көнендә минем хезмәттәшләремне, суд приставы коллективын һәм шулай ук суд приставында эшләп чыккан кешеләрне, кайчандыр ялга чыккан кешеләрне дәген шушы бик матур бәйрәмебез белән, суд приставы көне белән котлыйсым килә. Гаиләләрендә тынычлык, үзләренә сәламәтлек һәм эшләребездә уңышлар теләп калам. Одна информацион программасын дәвам итәбез. Китап билем шишмәсе. Ул иң акыллы киңәшче, тормышны танып белергә өйрәтүче, кешегә үсәргә һәм халыкның аңын баетырга мөмкинлек бирүче. Аллага шөкер, интернет заманында яшәсәк тә китапка битарафлык югалмады. Китапханәләребез гөрләп эшләп тора. Халыкның китапка мәхәббәтен саклауда исә китапханәчеләребезнең өлеше бик зур. Шушы көннәрдә безнең иҗат төркеме 2 Басуарташ авылы китапханәсе эшчәнлеге һәм китап укучылары белән якыннан танышып кайтты. Яшерен батырын түгел, хәзер кешеләр китапханәгә йөрми, китап укымый дигән сүзләрне еш ишетергә туры килә. Ишетү бер, ә менә үз күзең белән күрү ул икенче. 2 Басуарташ авылына баргач, авыл китапханәсенә кирип чыгарга булдык. Зур, иркен, якты бинага урнашкан ул. 2 катлы бинаның беренче катында мәдәният йорты, ә өстә авыл музее һәм китапханә. Авыл хатын-кызларының очрашу, хәл-әхвал белешү, мәгълүмат алышу урыны ул авыл китапханәсе. Алар җае чыкканда, вакыт булганда китапханәгә киләләр. Сәрия Гасимуллина, Рәмзия Сабирова, Римма Җәләлетдинова, Люция Әхмәтшина, Раилә Мөхәммәтҗанова, Нурия Сахабиевалар китапханәнең иң тугры укучылары. Китапханәгә бик күп өлкәннәр йөри, балалар киләләр. Өлкәннәр менә бик яратып, яңа чыккан Динә Латыйпованың Бөкер мәхәббәтен бик яраталар. Һәм Гүзәл Галлямованың Җанкайларым дигән яңа китабы да чыкты. Айзилә иң күп китап укучыларны да айрым-айрым мактап ала. Сабирова Рәмзия апа, Гасимуллина Сәрия апалар һәм Сәгадәт апалар. Бүген әлеге апаларга яшьләр килеп үстелә. Мәдәният йортына килүчеләр дә китапханәне урап узмый. Биредә мәдәният йорты һәм китапханә хезмәткәрләре бер сүздә, бер уйда, бер фикердә булып эшли. Шушы китапны китапханәгә кайтуга китап укучыларга җиткерә тырыштым. Үзем эләкмәде. Чөнки алар килеп сорап тора, яңа китап дип. Укырга җитешмәдем. Укучыларыбыз бик яратып сөйлиләр истәлекләрен, фикерләр белән уртаклашалар. Гомумән китап укучыларга тәкъдим итәм укырга. Китап ул күңел көзгесе. Китап укучы кешенең фикер сөреше, уйлау дәрәҗәсе югары була. Римма Җәләлетдинова 2 Басуарташка 37 ел элек күрше авылдан килен булып төшә. Яшь чагында ук аңа китап уку шире йоккан була. Бу матур гадәте аны гомер буе зата килә.
Kitapны кичкенәдән укырга яратам. Мәктәптә укыганда да нырты библиотекасына алып укыдыр, мәктәптән кайтышлый ук. Монда килгәчтә библиотекага килдем. Бу вакытта Сәрия апайы, аннан төрле язмышта китаплар алып укыдым инде. Аннан соң Миләүшә эшләде. Менә хәзер яңадан килдем инде, библиотекага мендем. Хәл пенсияда мөмкинлегем булган сайын китаплар укырга тырышам инде. Авыл хатын кызларының мең төрле эш мәшәкатьтән соң, шулай очрашып, гөрләшеп, укыган китаплары турында фикер алышып, китап геройлары белән яшәп, бәйрәмнәр белән тәбрикләшеп яшәүләренә сөенеп кайттык. Тамчыгөл, бүре, яшәү хисе, кеше күңеле урман дигән һәм башка бик күп җырлар авторы Рөстәм Зариповның «Бүре» дип исемләнгән китабы басылып чыкты. Шәмәрдән мәдәният йортында шул китапны укучыларга тәкъдим иттеләр. Ул кичтә Шәмәрдән мәдәният йорты гөрләп торды. Биредә язучы, публицист, шагыйрь, үсешчән композитор Рөстәм Зариповның «Бүре» исемле китабын халыкка тәкъдим иттеләр. Әлеге очрашуда Казан каласыннан галимнәр, язучылар, артистлар, рәссамнар, гомумән Рөстәм абыйның дуслары килгән иде. Шәмәрдән халкы да зал тутырып Рөстәм Зариповны алкышларга җыелган. Сәхнәдә иң дәрәҗәле урында Рөстәм абый утыра. Сәхнәгә күтәрелгән һәркем аңа үзенең иң изге теләкләрен, рәхмәтләрен җиткерә. Рөстәм абый тормыш юлында үзенең төп хезмәте белән иҗатны бергә янәшә алып барган кеше. Ул юл төзү оешмасында, Шәмәрдән газ үткәргечләр магистралендә эшләгәндә дә иҗат белән шөгыльләнә. 8 китап яза, җырлар иҗат итә. Бүре боласın, Тәғірсіздер мәңгі алдыялмый, Нарасының ерек ярасы. Sobacilleri aralı, Tau bitide ortışına, Tau'a menedim, Tau'dan teşetim, Bosalmadım sağışıma. Шыннан да мына жырмың йөрәкләрне әйләндереп ата. Дустым, бик зур рәхмәт сиңа. Иҗат шишмәң гөрләп тора. Үзең нурлы, җырларың моңлы. Һәм инде әлбәттә истәлеккә менә гыйбадәтханә Шәмәрдәндә дә шуны салдырса, шуны салырбыз бер Алла бирсә. Улымнардан төсле бияу җыеп, гүзәл язма ясап ятышын. Мин кояшка үреләм, таң атуга, җидеткә җирә табынам. Карлар элеп ташу күренегә салават күперен сагынам. Кунак түгел, хуҗа булып яшим. Урманнарга да шамай айы, нарат исләреннән исәләмен. Мин бит хисле Шәмәрдән малае. Әмәлбертем минем агач төбе. Агач гомерләрен саныймын. Сылу кайын гырур имәннәрне мәңгелеккә дип ясыймын. Газиз әти яукырында нинди сынау кичмәгән. Үз анисен җыган нарасыны үгәни үги итмәгән. Мин тарикка кайтам йөгерә-йөгерә. Сөемдиккә торган җырларга, Кул Шәрифнең кылыч изгән кулын якты өмет белән ялгарга. Бу рәсемдә әнә арыш кыры, Болгар кызы урак урадыр. Милләтемнең рухы, киләчәге әтәсеңлә миннән торадыр. Мин кояшка үреләм таң атуга, җидеткә җирдә табынам. Карлар эреп, ташы күренүгә Шәмәрдәнне сагынам. Бүгенге көндә Рөстәм абый Шәмәрдәндә Ихлас мәчете имам хатибы. Бу улы зур вазифаны аңа авыл аксакаллары ышанып тапшырган. Кичәдә Татарстан Республикасының баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев аңа лаеклы киемендә кидертте.
Гаиләсендә яраткан ир, кадерле әти, хөрмәтле бабай, халык арасында абруйлы шәхес Рөстәм абыйга алга табада иҗат уңышлары теләп калабыз. Бүген күңелем шатлыктан ташый, май чәчкә аткан алма агачларыдай, дуслар җыелган минем якыннан, сандугачларыдай, парлыгачларыдай, дуслар җыелган минем якыннан, сандугачларыдай, парлыгачларыдай. 4 ноябрьдә халыклар бердәмлеге көнен билгеләп үтәчәкбез. Бу Россиянең күп милләтле булуын искә алу өчен менә дигән форсат. Һәр милләт үзендә тарихны, рухи мәдәниятне саклый. Безгә һәр чорда да үз үзенчәлегебезне саклау гына түгел, башка халыкларга хөрмәт белән карау, алар белән тату яшәү мөһим. Бүген без сезне районыбызның Кырбаш авылында эшләп килүче Нардуган фольклор ансамбле белән таныштырып үтәрбез. Районыбызның Кырбаш авылы табигатьнең иң матур почмагында урнашкан. Монда татарлар, руслар, керәшен татарлары милләт-ара дуслыкны саклап, бер-берсенең гореф-гадәтләрен яклап гомер кичерә. Студиябызга да алар гармон уйнап, җырлап, арулармысыз дип килеп керделәр. Авыл тарихы белән таныштырдылар, сәхнә өчен милли киемнәрне ничек тиктергәннәрен сөйләделәр һәм рәхәтләнеп җырладылар. Кырбаш авылында Нардуган фольклор ансамблен оештыручы мәдәният йорты мөдире Надежда Чернинка. Башкарган эшләре бик күп, алга таба максатлары тагын да зуррак. Авылдашларның теләктәшлеге, җитәкчелекнең ярдәме булганда, халкыбызның рухи байлыгын алдагы буыннарга югалтмыйча тапшыру өстендә эшлисе ди Надежда Михайловна. Шушы фольклор коллективым Нардуган минем оешты 6 ел элек. Без электә гингел йөридек бергә бәйрәмнәрне, һәр бер бәйрәмне бергә үткәреп, соңыннан уже кызлар мен әйтәм, әйдәгез бергә оешып, матур иттереп фольклор белән йөрик әле дидем. Хәзер кызлар бөтенесе согласны булдылар. Хәзер гармончы Зояга тоже звонить итәм. Зоя шулай мен әйтәм, без оешабыз бит, гармон кирәк була. Зоя әйтә, гармон булса, мин риза дим. Менә безгә отдел культурадан гармон бирделәр дә, аннары шул гармоннан без файдаланып оешып киттек. Күлмәкләргә килгәндә, күлмәкләрне без һәр беребез үзебезгә тектердек. Бәйрәмнәрне без ел башыннан башлыйбыз инде Рождество, аннары Масленица китә инде, аннары Пасха бәйрәмнәре, Пасхадан соң Троицадан соң Петрау, аннары Яблочный Спаслар, аннары Пықырау бәйрәмнәре, барсындагы клубта бик матур итеп үткәреп барабыз. Минем әйтәсе сүзем шул, кызлар бик мәдәниятне яраталар. Җырларга да, биергә дәген уста һәрберсе. Авыл халкының борынгыдан килгән бердәмлеге, бай рухи мирасы биредә туып үскән, аннары читтә гомер иткәннәрне дә туган нигезләренә тартып кайтарган. Кырбаш авылының беренче егете булган Валерий Максимов бүген дә сәхнәдән төшми. Яшәдек инде Кырбаш авылында беренче егет дип әйтмәсәк тә була инде, Кырбаш авылында яшәп, шулай итеп, менә уеннар уйнап яшәдек инде. Бик яшьтән үк инде без скетчлар, концертлар куядыр инде, менә үзебезнең мәктәп балалары белән җыелышып, шулай эшли башладык инде, менә үзебезнең завклуб, Надежда Черненко ул вакытта эшләде инде. Шул вакыттан бирле без йөридек сәхнәләрдә чыгышлар ясап, җырлар җырлап, скетчлар куеп, театрларда куйгалайдыр әле, төрле вакытлар буладыр инде.
Нардуган фольклор ансамблен гармон һәм алыштыргысыз гармончы Зоя Фазылжановадан башка күз алдына да китереп булмый. Зоя ханым үз илләрендәге өлкәннәрдән дә күп нәрсәне өйрәнеп калган. Борынгы җырларны да бик күп белә. Иптәшләре белән аралашып, җырлашып кайту органнарны да тормыш мәшәкатьләрендә оныттыра, яшәр өчен көч бирә ди. Үзебезнең элеклектән калган әби бабаларның йолаларын яңадан яшьләргә күрсәттек дидек. Надежда Михайловна чакыргачтан без барыбыз да риза булдык. Барыбыздан әйдәгез дип бер тавыштан шушы фольклорга килдек инде. Ничек дип әйтим, һәрберебез матур итеп шушындый күлмәкләр тектердек үзебезгә шушы фольклорга йөрергә. Бүгенге көндә барыбыз да риза, ни вакыт чакырсалар да барыга риза. Һәр вакытта тату, дус, уртак тел табып, әйдәгез кызлар шуны җырлыйбыз, моны җырлыйбыз дип уртаклашып, бергә шулай итеп эшләп киләбез. Алдагы көндә дәген шулай итеп, шушы фольклорны матур итеп алып барыга дигән девиз бездә. Без барыбыз да берлектә яшибез. Крәшен бәйрәме икән, крәшен бәйрәмен бик матур итеп уздырабыз без. Татарларда булган бәйрәмдә дәген без барыбер катнашабыз. Biz аларны хөрмәт итәбез, алар безне хөрмәт итәләр. Нардуган фольклор ансамбле районда үткәрелә торган бәйрәмнәрдән дә читтә калмый. Ансамбльнең җитәкчесе Надежда Михайловнага һәр эштә ярдәмгә килергә әзер торалар. Кырбашта үткәрелә торган һәр бәйрәмне авылның олысын, кишесен чакырып үткәрәләр. Бездә һәр милләт вәкиленең урыны турда, бердәмлек булганга һәр эшебез бәрәкәтле дип горурланалар. Кырбаш авылына пенсия чыккач кайттым. 17 яшьтә чыгып киткәнем, Куркаши станциясында тордык, тимер юлда эшләдем. 32 ел буе 3 балам бар, иптәшем бар. Пенсия чыккач, үземнең туган авылыма кайттым. Бердәм булып яшигәле бабайларның юлыннан, шул бердәмлек дәвам итсен барасы юлыбыздан. Нардуган фольклор ансамбле Дулкын радиосын тыңлаучыларга крәшен җырлауларын ишеттерде, гореф-гадәтләре һәм үзләренең эшчәнлекләре белән таныштырды. Бер-беребезгә хөрмәт белән карап, дус яшәргә чакырды. Якынлашып килүче халыклар бердәмлеге көне уңаеннан барлык телевизор караучыларыбыз сезне чын күңелдән котлыйбыз. Безнең халыкта бик мәртәбәле бер әйтем бар: бердәмлектә көч. Әйе, бердәм булсак, бер-беребезгә авыр чакта ярдәм кулы суссак, җәмгыятебездәге вакыйгаларга битарафлык күрсәтмәсәк, төрле дин, милләт халкына, аларның гореф-гадәтләренә хөрмәт белән карасак, шул чагында без көчле халык. Иң әһәмиятлесе кыйблабыз ачык, туры булсын. Ноябрь айы бәйрәмнәргә бай. 6 ноябрьдә Татарстан Конституциясе көнен билгеләп үтәбез. Республиканың яңа тарихында кабул ителгән төп законга быел 32 ел. Шушы дәвердә ул Татарстаныбызның күп милләтле халкын бер итеп, төп кыйммәтләрне саклап яшәтте һәм киләчәктә дә республикабызга аягында нык басып торырга, халкыбызга киләчәккә өмет белән карарга мөмкинлек бирә. Бәйрәмнәр белән сезне, хөрмәтле телевизор караучылар. Одна информацион программасы шушы урында тәмам. Исән сау булыгыз, бәйрәм ялларыгыз тыныч узсын.